Hürmetli milletdaşlar, hayırlı günler sizge, izgi tilekler. Ben Mars Jamali ulu Gayitov, Gülşat Zeynaşoğlu torunda tapşırılarını devam ederiz. Gülşat Zeynaşoğlu her vakit tiyatrolarga yürüyor. Ул tiyatrolarga yürüge yarata, spektakller koruyor. Minzele'de, Kozan'da tiyatrolarga yürüyor. Ondan soň kitap neşriyatında işlegende şahty drama eserlerin, piyesalaryny redaksiýalay. Dramaturglar bilen iş ite. Mana şol vaziyet menimçe onuň piyesalar yazarga tilegin tudura. Onuň birinçi yazgan piyesasy Ramay dep atala. 1954 ýylda Yazıwçylar Birliginiň dramaturgiýa seksiýasy Gülşat Zeynaşowanyň Ramay piyesasyn karap, tekşirip, anda türlü fikir alışy boldy. Anda men de taňlap oturdum. Meni Gülşat apa çakyrgan edi şol ýygyşga. Ol ýygyşny görnekli dramaturg Tajgi Gizzat alıp bardy. Yazıwçylar, dramaturglar çygyş ýasadylar. Mirsey Emir, Enes Kamal bu piyesany hoplap, maktap söylediler. Başka dramaturglar bu dramanyň kemçiliklerini көрsetip, alarny түзätүү ýollaryn atadylar. Gülşat apa bu piyesany ýaňadan ýazyp, sahneleştirdi, sahnege mingirdi. Anda söz bara Büyük Vatan Suguşunda gatnaşgan Ramay isimli tatar jigiti batyrlarça nemis faşistlerine karşı suguşa, plenga düşe. Anda legion sastavında ýaňadan faşistlerge karşı suguşta gatnaşa hem suguştan isen-sag eýlenip gaýta özüniň tugan ýerine. Mana şonday piyesa. Mana bu piyesa tamaşaçy tarapyndan bek ýyly kabul edildi. Onuň muzykasy da bek maňly, bek aýbat. Şuşy oňuş Gülşat apany dertlendirdi. Ol ýaňadan ýaňa piyesalar ýazyp, professional dramaturg bolup gitdi. Eli dramaturg bolup gitkençe Gülşat apa üzüşen sangatkarlarga, artistlarga awullarda, rayonlarda piyesalar goýuşy ýaşlarga ýerdem ýüzünden bek köp bir perdelik piyesalar ýazyp, kitaplar çygaryp, alarga bek ýerdem etdi. Mana bul kitaplarını aýtyp ötem. 1964 ýylda Şıraklı Haller Tugul isimli bir perdelik piyesalar jigintiği dünya kurdu. 15.000 tiraj bilen. Ol şol sangatkarlarga, özüşen sangatkarlarga
таратылды. Аннан соң яңа жиынтыклар күңелле сәхнә дип аталган, мәктәп сәхнәсе дип аталган эстрада исемле 74 елда инде профессионал драматург Гөлшат Зәйнәшева пьесалар дигән жиынтык язып чыгара, китап язып чыгара. Аның редакторы шагыйрь Мәхмүд Хөсәен, тиражы 8000. Анда Гөлшат апаның үзенең пьесалары да бар. Рамай, Бәхет кошым, Кем гүзәл дигән пьесалары басылган. Гөлшат апа үзенең иҗат юлында, иҗат гомерендә 10ннан артык пьесалар язды. Менә аларның санап китсәк, 64 ел Бәхет кошым, Кем гүзәл, Назлы кияү, Нәрсә булды безгә. 70 елларда Ирексездән әрәмтамак, Комиссия килгәч. 82 елда Яшел сумка, Җаным жәл түгел сиңа. 96 елда Гайфи бабай, Үлән дабай, Язмышлар һәм ялгышлар. 2000 ел. Ул пьесалар китап булып жиынтыкларда нәшер ителде. Һәм театрлар өчен, үзешчән сәнгатькәрләр өчен бу бик зур ярдәм кулланма булды. Гөлшат Зәйнәшеваның пьесалары Минзәлә драма театрында, Кәрим Тинчурин исемендәге Казан театрында сәхнәләштерелде. Тамашачылар аларны яратып кабул итәләр иде. Мин гаҗәпләнә идем. Нишләп Камал театры Гөлшат Зәйнәшеваның пьесаларын күрсәтми дип. Мин аңа шундый сорау да бирдем. Гөлшат апа, нишләп син пьесаларыңны Камал театрына бирмисең дип сораган идем. Ул әйтте, анда мине кертмиләр, мине генә түгел, башка драматургларны да кертмиләр диде. Шуннан минем башыма бер фикер килде. Гөлшат апа, бер пьесаңны бир әле миңа. Мин яшь драматург булып, Камал театрына биреп карыйм. Нишләрләр микән дип. Ул бераз уйлап торгач, үзенең бер пьесасын миңа бирде. Мин пьесаның титул битен, беренче битен үзгәртеп, үземнең фамилиямны куеп, шул пьесаны тотып, Камал театрына бардым. Аның директорына кердем, башта Закиров әфәнде кабинетына. Ул мине драматург Юнус Сафиуллинга җибәрде. Юнус Сафиуллин мине белмәсә дә, әле таныш түгел, бик җылы кабул итте һәм пьесаны укырмын дип вәгъдә биреп алып калды. Телефон номерын бирде. Бер атна да үтмәде, ул миңа шалтыратып әйтте. Пьеса әйбәт, тамашачыны җыярлык, куярлык диде. Мин үзем генә хәл итә алмыйм аның язмышын. Бездә сәнгать советы бар. Аның бер әгъзасы Илдар Хәйруллин, актер. Мин шуңа бирәм, ул да укысын диде.
Илдар Хайруллинға мен әлден әлі шалтыратып білішіп тұрам. Нешік оқыдыңызмы пьеса нешігірек деп. Бұл хаман вақытым жоқ деп 3 ай пьесаны өзінде тұтты. Андан соң 3 айдан соң мен шалтыратқаш, бұл пьеса пішмәген, қоярлық түгіл деді. Но мен аңладым енді, оланы оқып та тұрмаған. Шақырып жетішсіздік кемшіліктерін пьесаның көрсету жоқ, кеңешлер беру жоқ. Мына шындай битарафлық көрсетті біздің актеріміз Илдар Хайруллин. Һәм меңа сұраулар туды. Нешік ол сәнғәт советі эшләмей микәнни театрның? Анда бит әле башка әгъзалар да бар, алар да укырга тиеш. Һәм шул сәнғәт советында бу пьеса каралырга тиеш. Төрле фикерләр анда әйтелергә тиеш. Юк, мына пьесаны язмышын күренекле драматургның Гөлшат Зәйнәшеваның пьесасының язмышын бер актер хәл итте дә куйды. Мен бу турда матбугатта да язып чыктым. Чөнки инде бит менә язучылар берлегенең драматургия секциясе бар, анда да каралырга тиеш яңа пьесалар. Мына шундай кызыклы хәл булды. Минзәлә театры Бәхет кошым дигән Гөлшат апаның пьесасын сәхнәләштергәч, анда ул пьесада Гөлшат апа чиновникларның, түрәләрнең кайбер каңгыр эшләрен тәнкыйть итеп язган. Бу бит әле 1964 ел Совет вакыты, Коммунистлар партиясының көчле вакыты. Менә шул пьеса райком хезмәткәрләренә, партия райкомы хезмәткәрләренә ошамаган. Ничек инде безне шундый әхлаклы, намуслы кешеләрне, җитәкчеләрне драматург Зәйнәшева начар итеп күрсәтә. Имеш, бу дөрес түгел. Театр җитәкчеләренә, актерларга бәйләнәләр. Бу спектакльне куймагыз кабат, без коммунист журналына язып җибәрәбез дип бик каты бәйләнәләр шул пьесага. Шуннан соң Гөлшат апа 6 ел пьесалар язмый тора, бүленеп тора. Аннан соң инде тагын яңадан яза башлый. Әле ул монда Курчак театры белән дә эшли. Курчак театрына берничә пьеса язып бирә. Соңгы вакытта 2000 елда И кызык шүрәле дигән пьесасы аның уңышка ирешә. Режиссер Илдус Зиннуров бу пьесаны куя һәм ул балаларга да бик ошый. Аны инде телевизордан да күрсәттеләр. Шундай Курчак театрында Әкият исемле Казандагы Курчак театры аның пьесаларын сәхнәләштереп күрсәтте. Бигрәк тә зур уңышка иреште Гайфи бабай, Өйлән бабай дигән пьесасы. Без ул театрда бездә булдык. Хатыным Венера белән безгә дә бик ошады.
Анда Туфан Миңнуллин да карап утырды бездән ерак түгел генә. Халыкка ул бик ошады, бик күңелле. Анда артистлар бик оста, бик матур уйнадылар. Аның эчтәлеге бик матур ул пьесаның. Менә шул аның иң уңышлы, иң дәрәҗәле пьесасы шул дип уйлыйм мин. Шушы 1998 елда Гөлшат апага 70 яшь тулды. Ул үзенең юбилеен шушы Гайфи бабай Үйлән давай дигән пьеса белән үткәрде. Анда без булдык. Мин сәхнәгә чыгып Гөлшат апага чәчәкләр букеты бүләк иттем. Анда бик күп тәбрикләүләр булды. Минзәлә районы хакимияте, Сарман районы хакимияте, Апас районы хакимиятеннән вәкилләр, Татарстанның мәдәният министрлыгыннан килгән вәкил. Бик күп тәбрикләүләр сәхнәдә Гөлшат апаны юбилее белән аның иҗатының әһәмиятен күрсәтеп тәбрикләделәр. Спектакльдән соң Гөлшат апа безне мәҗлескә, ресторанга чакырды. Безне генә түгел, бөтен шул спектакльне уйнаган актерларны, артистларны, аннан соң дусларын, каләмдәшләрен, әдипләрне, җырчыларны ресторанга чакырды. Анда булды Уфадан килде Фәридә Кудашева, ул анда җыр башкарды. Анда булды Азатлык радиосының журналисты утырды, бик кызык. Мәҗлесне алып барды, юмор белән кызык итеп Гариф Ахунов. Бафира Гыйззәтуллина Китмә сандугач дигән җырын башкарды. Шул кадәр матур итеп җырлады. Анда алкышлар, кеше бик күп иде. Зал бик зур. Анда катнашкан кешеләр бик күп иде. Йөзләп кеше булды, минемчә. Менә шундый бәйрәм булды ул безгә. Гөлшат апаның 70 еллыгы. Татар театрында вазгыять Гөлшат апаны бик борчый иде. Ул авырып ятканда 2004 елда хаста хәлендә Язучылар берлегенең бер җыелышына хат язып җибәрде. Ул җыелыш драматургия мәсьәләләрен караган җыелыш. Бу хатны анда укыганнар. Һәм бу хат анда шау-шу, шундый җыелышның җанланып китүен, андагы язучыларның чыгышларын китереп чыгарды. Ул хатында язган. Менә ни өчен татар театрлары яңа татар пьесасы да җиңеп чыккан пьесаларны сәхнәләштермәй, ни өчен театрлар күренекле драматурглар Юнус Сафиуллин әсәрләрен, Фәнис Яруллин, Илдар Юзиев, Алманулла, Гафур Каюмов һәм башка драматургларның әсәрләрен сәхнәләштермәй. Тинчурин театры хәтта Максим Горкийның «Надмир» дигән пьесасын рус телендә куярга җыена. Аннан соң бик күп тәрҗемә әсәрләрен куялар. Үзебезнең драматургларның әсәрләрен куймыйлар. Менә бу Гөлшат апаның хаты анда бик нык тәэсир итте язучыларга. Әмма аның хатын хупладылар. Дөрес язган Гөлшат апа, дөрес тәнкыйть итә дип чыктылар. Бу турда матбугатта Ватаным Татарстан гәҗитендә зур күләмле мәкаләдә басылып чыкты.
Şol makalada şol jyýylışda bolgan hallerini ýazyp çygardylar. Hem ol makala ataldy "Ýol birigiz Gafurga" diýip. Mına şol Gafur Gaýumow turunda. Hürmetli milletdeşler, bu tapşyrylar sizge uşasa laýyk tüýmesine basyňyz, kanalga ýazylyňyz, özüňizniň fikirleriňizni meňe ýazyp jiberiňiz. Ali tapşyrylar dowam etjek. Para